Война без особых причин, война — дело молодых, лекарство против морщин. Красная, красная кровь, через час уже просто земля, через 2 на дни святые трава, через 3 она снова жива и согрета лучами звезды по имени Солнце. Ой,
Çeşek beyinimleri bilseniz, jör bilen dost tavsam, jörlarga usta bulsam, matur edip jörlasam, oyalıp da durmasam. Tovuşum bulsa matur, tovuşum bulsa güçlü. Min de jörlar idim, asayva gülnaz. Her kim üçün enisinden de görkemrek zat jir yüzünde bu ten yok. Elva, mene rahmet bola, şatlandırdın enine deyip, başkargan işimde hukla, orkağından kalıp da koysa, şu şalına yüzüne yılmayu da bürkülüp çıksa, her tarafını şifalı nur balkıda. Hem biz tugan tilimizni saqlarga, yoqlarga kelish degan maqsad qo'ydik. Ammo hozirgi zamon kishisini kimida 3-4 til bilish kerak. Ilgirgi zamon kishisi Сцене видеть каждый рад. Они покажут вам батман, станцию таза и канкан. Кто узнал, кто выйдет к вам? Ну, конечно, коллектив Микс. В Миксе все девчата руководителям подстать. Репетируйте сами в конкурсах, чтоб побеждать. Вы ладошки не жалейте, вы ладошки громче бейте. Танцуют Микс для вас, они сейчас покажут класс. Встречайте танцевальный коллектив Микс. Yoldaşı bulgan. Күпме эчтәлекле, мәгънәле, матур әсәрләр иҗат ителгән бу чорда. Хәзер сәхнәгә чыгачак якташым Зәлия Бәкирова булачак конкурсларга бик җитди әзерләнәм ди. Репертуар өстендә эшлим, репетицияләргә йөрим ди. Җиңүнең 75, гафу итегез, 76 еллыгына Мансур Музафаров иҗат иткән "Син кайтмадың" җырын өйрәнгән. Кызганычка каршы сугышка киткән ир-егетләребезнең күбесе яу кырында ятып кала. туган телем, татар телем. Siz minнән сорарсыз. Татар егете нинди булырга тиеш соң? Мин сезгә җавап бирермен. Татар телгә такыр, эшкә уңган, җырга моңга гашыйк ул. Татар телендә бер мәкаль бар. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз. Ләкин